Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шефигулина. Исәнмесез бүгенге программада. Нурлат прокурорының элеккеге урынбасарына 12 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү куркынышы яный. Гаепләү басым ясый. Хокук бозучының җинаять юлы 14 эпизодка сузылган. Бар мөмкинлекләр дә үсеп килүче буынга. Леногорскида ремонттан соң психологик ярдәм үзәге ачылды. Бирегә кемнәр йөри алачак? Автомәктәптәге беренче имтиханнарын хәтердә яңартылар. Кем иң җитез автобабай исеменә лаек булды? Җинаять эшендә йөзләрчә мең сум ришвәт. Гаепләнүчләр эскәмиясенә Нурлат шәһәр прокурорының элеккеге урынбасары һәм аның машина йөртүчесе эләккән. Иратлар коррупцион җинаятләренең берничә эпизодында гаепләнә. 290-нчы маддә бу эштә 14 тапкыр чагыла. Алдагы утырышларда шаһитлар арасында сораштыру, эш материалларын тикшерү һәм фикер алышулар тәмамланган. Гаепләнүчегә соңгы сүзенә әзерләнергә вакыт бирелгән. Процесста безнең иҗат төркемендә булды. 290 часть 2, 290 часть 3, 290 часть 5 пункт Б. Ришвәтне шактый күләмдә алу буенча 5, вазифаи зат тарафыннан 4 һәм таләп итү буенча 5 эпизод. Нурлат шәһәр прокуроры урынбасары 14 җинаять кылуда гаепләнә. Ришвәтләр күләме 30 меңнән башланып 150 меңгә кадәр җитә. Тикшерү барышында гаепләнүче шаһитлардан һәм зыян күрүчеләрдән аның нәрсә өчен акча соравын белергә омтылды. Алар эш нәтиҗәләре өчен дип җавап бирделәр. Яклау ягы судтан шуны игътибар итүне сорады. Гаепләүче тикшерү нәтиҗәләренә берничә тәэсир итә алмый. Шул сүзләрне гаепләнүче үзенең соңгы сүзендә дә кабатлады. Я считаю, что в моих действиях нет состава преступления, внесенной статьей 290, то есть взятка. Прошу мои действия переквалифицировать на 159 статью, то есть мошенничество, так как умысел был изначально именно на это. Бу алдау юлы белән законсыз баю дигән сүз. Хезмәт урыннан файдаланып, мошенниклык кылу маддәсе 6 елга иректән мәхрүм итүне күздә тота. Бу уртача авырлыктагы җинаять. Гамәлдәге законнар әле хөкем ителмәгәннәр өчен штраф, мәҗбүри эшләр яки шартлы срок белән котылу мөмкинлеген калдыра. Эш материаллары буенча гаепләнүче гражданнарның ышанычлылыгы һәм юридик белемсезлегеннән файдаланган һәм нәтиҗә өчен түгел, судта үз позициясе өчен акча сораган. Болай да төрмә янамаган гражданнарны хөкем ителүче акча ярдәме белән янәсе иректән мәхрүм ителүдән коткарып калырга тәкъдим итә торган булган. Прошу полностью зачесть все мои смягчающие обстоятельства, которые предусмотрены уголовным делом, дать мне возможность воспитывать детей. Хөкем карарын суд 3 сәгать 45 минут дәвамында төшке ашка тәнәфессез игълан итте. Нәтиҗәдә элеккеге прокурор урынбасары соңгы 6 ел ярымын төрмәдә үткәрәчәк. Аның машина йөртүчесе тикшерүгә ярдәм күрсәткән. Шуңа күрә аңа 3 ел ярым сынау срогы белән шартлы рәвештә 2 ел ярым биргәннәр. Хөкем карарына дәгъва белдерү өчен әле вакыт бар. Леногорскига эшлекле сәфәр белән Татарстан яшьләр эшләре министры Тимур Сөләйманов килде. Ул яшьләр сәясәтенең берничә бинасында булды. Капиталь ремонттан соң Логос яшьләргә психологик ярдәм үзәген ачу тантанасында катнашты. Садриев адресы буенча урнашкан Логос үзәге хезмәткәрләре һәм тәрбияләнүчеләре тантаналы ачышны 9 ай көттеләр. 1999 елдан алып белгечләр бирдә психологик педагогик ярдәм күрсәтә. Яшьләр һәм халык белән диагностика, консультатив эш алып бара. Проект эшчәнлеге белән шөгыльләнә. Бинаны яңарту республика программасы ярдәмендә мөмкин булды. Моның өчен 15 миллион сумнан артык акча бүленеп бирелде. Фасад яңартылды, ирактан күренеп торучы ал такта урнаштырылды, яңа ишекләр барлыкка килде. Үзәктә электр үткәргеч, сантехника, вентиляцияны алыштырдылар. Эшчеләр заманча дизайн проекты буенча бизәү эшләрен дә башкардылар. Үзәк педагог психологларның эшен оештыру өчен кирәкле барлык җиһазлар белән тәэмин ителгән. Кунаклар бина буйлап уздылар, кабинетларны карадылар, белгечләр һәм яшьләр белән аралаштылар, аларга җылы теләкләрен җиткерделәр. Келәсе объект Кошевой урамындагы 28-нче йортта урнашкан яшьләр үзәге булды. Капиталь ремонт монда тулы куәтенә бара. Бина 1980 елга төзекләндерү гыйнварда ук башланды. Биредә 19 юнәлеш буенча мәйданчык булдыру планлаштырыла. Иҗат студияләре, уен бүлмәләре, киберспорт мәйданчыгы, тавыш яздыру студиясе. Бу яңа яшьләр үзәгендә булачак юнәлешләрнең бер өлеше генә. Бинада эчке яктан гына түгел, тышкы үзгәрешләр дә көтелә. Дәүләт программасы буенча капиталь ремонтка 140 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Республиканың яшьләр министры Тимур Сөләйманов эш барышының нечкәлекләре белән танышты. Министр сүзләренчә, яңа киңлек яшьләрне җәлеп итү үзәге һәм бөтен район активлыгы үсү урынына әйләнергә тиеш.
Әңгәмә барышында алдағы эш планы буенча киңәшләр бирелде. Кадрлар мәсьәләсен хәл итү турында да сөйләштеләр. Яшьләр үзәгендә капремонтны киләсе елның ноябреннән төгәлләргә ниятлиләр. Киләсе сюжетыбыз герое үз яшеннән зарланмый. Авыл фельдшеры лаеклы ялда да үз эшенә тугры кала. Авыл табибының эш көне ничек уза, Аделя Борханова сөйләячәк. Димитрова авылындагы фельдшер-акушерлык пунктының буш торганы юк. Кемдер авырып киткән, башкалар кан басымын үлчәтергә ашыган. Фельдшер Тәгъзимә Ситникова тәүлекнең кайсы вакыты булуына карамастан килә алмаучы авыруның өенә чаба. Үзеңнең эшеңне яратсаң, эшләргә була. Кыенлыкларда, карда күрим мин басып китә бөтен җиренә. Миңа кыен түгел. Кешеләрнең бер рәхмәте мең бәләдән коткара. Димитровада 112 кеше яши, шуның 13 балалар. Һәр кайсы медицина ярдәме сорап авыл фельдшер-акушерлык пунктына мөрәҗәгать итә. 70 яшьтә булуына карамастан Тәгъзимә ханым эшен ташларга уйламый, чөнки авыл җирлегенә килеп эшләргә теләге булган яшьләр юк. Димитровага кадәр ул яңа мәлем авылы халкына хезмәт күрсәтә. Новый Налим дигән авылда анда ФАПны яптылар, потому что кеше аз калды население. Шуңа күрә аннар анда япкач, без бит как военнообязанные инде булырга тиеш. Кайда куйсалар, шунда эшләргә тиеш. Анна мине монда куйдылар. Мин аларны ташламадым. Мин алар анда дагы атнасына бер мәртәбә мәлимгә дә барып йөрим. Монда беренчел медицина ярдәме күрсәтү өчен кирәкле дарулар, җиһазлар бар. Хезмәт шартлары заманча фельдшер-акушерлык пунктларындагы кебек булмаса да, Тәгъзимә Ситникова үз эшен җиренә җиткереп башкара. Җылы сүзе, ягымлы карашы белән дә дәвалый диләр андый ак халатлы кешеләр турында. Аделя Борханова, Денис Ипатов, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Иң оста автобабайны ачыклау өчен республиканың 8 районыннан 10 катнашучы Әлмәткә җыелды. Автоинспекция һәм юл хәрәкәте иминлеген учреждениесе өлкәннәр көне уңайыннан традицион конкурс үткәрде. Ярышларда безнең иҗат төркеме булып кайтты. Воодушевление такое, это охота. Вадим Миңнебаев үзенең кәефен шулай тасвирлый. Ул Әлмәт данын яклый. Мондый конкурста беренче тапкыр катнаша. Башта аңа юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүне күрсәтергә кирәк иде. А вы сколько лет за рулем уже? 47. Вадим Миңнебаев нигездә шәхси машина йөрткән. Ул элек баш инженер булып эшләгән. Үз оешмасында йөк машиналары йөртүчеләр өчен осталык бәйгеләре үткәргәнен хәтерли. Һәр вакыт тамашачы булган һәм бу юлы катнашырга теләк белдергән. Вопросы сложные были? Как обычно. И сложные, и легкие, и сложные бывают. Ирек Абдуллинның да теория өлеше белән кыенлыклар тумады. Машина йөртү стажы 46 ел. Нигездә йөк машинасы белән идарә итә. Внимание, марш! Старт машинаны туры һәм фигуралы йөртү, параллель тукталыш, гараж, бөҗралы борылыш, әлеге күнегүләрне пенсионерлар ярты гасыр чамасы элек тапшырганнар. Шулай да тәҗрибәле машина йөртүчеләр өчен бу куркыныч түгел. Автобабай конкурсы булгач, нигә автоәби юк дигән сорауга белгечләр аңлатма бирә. Автоби – это вот этот же. Биредә 60 яшьтән өлкәнрәк ир-атлар һәм 55 яшьтән өлкән хатын-кызлар катнаша ала. Автоәбиләр дә шушы категориягә керә. Шуңа күрә барыгыз да рәхим итегез. Вадим Миңнебаев араны тизлекне акырнатмыйча диярлек бик тиз узды. Тизлек шикләре монда юк. Ул конкурс оештыручыларның машинасыннан файдаланырга булган. Какой самый трудный момент был? Волнение. Иң авыры дулкынлану. Ничек кенә тырышсак та дулкынлану барыбызга да хас. Оно присуще нам всем. Бүлмәдән килгән Наталья Березовская аз санлы хатын-кызларның берсе. Аның машина йөртү стажы 14 ел. Балалары машина бүләйткәч, таныклык алырга туры килде ди ул. Спортивный азарт, скорее. Мине бирегә маугу кызыксыну китерде. Җиңүгә килгәндә мин үз мөмкинлекләремне аяк бәялим. Трезво оцениваю свои шансы. Ирек Абдуллин күпчелек конкурсатлар кебек үк дистанцияны үз автомобилендә узарга булган. В основном на грузовике. Мин нигездә йөк машинасында эшләдем, һәм монда җиңел машинада кечкенә булгач зурлыгын исәпләү авыр. Не рассчитываю как-то. Иң яхшы нәтиҗәләрне Әлмәтле Вадим Миңнебаев күрсәтте. Икенче урынга Баулдан Ирек Абдуллин лаек булды. Бронзаны Сарманнан Рамил Талибуллин алды. Тиздән зона этабы призерлары үз көчләрен сынап карарга Казанга барачак. Әлмәт пенсионерлары спорт бильярды буенча ярышларда очрашты. 60-тан артык ир-ат ки алып туплар уйнатты. Бу ярышлар 12-3 яз спартакиадасы кысаларында үтте. Тулара киләсе сюжетта.
Пенсия картлык түгел, актив яшәү һәм аралашу чорым. Моны өлкәннәр үзләре үк раслый. Элек аларның спортка вакытлары җитмәгән, хәзер исә лаеклы ял. Аны пенсионерлар үз чиратында 12-3 яшь спартакиадасы кысаларындагы бильярдта үткәргә булган. Бильярдта зур ярышлар вакытында тышкы кыяфәткә катгый таләпләр белдерәләр. Спортчылар костюм-чалбар, классик күлмәк һәм жилет киергә тиеш. Бу бәйгеләрдә кием формасына карата таләпләр юк, әмма спорт этикеты кушканча киенүчеләр дә бар. Гади булып күренсә дә, бильярд җитди уен. Уңайлы урын сайлау, топларның нәкъ уртасына сугу һәм киене читкә күчермәү. Буларны бер дәрес эчендә генә үзләштерү мөмкин түгел диярлек. Прямо посередке битка бейте по шару, прямо посередке шара. Ну, прямо забили. Бу залда иң тәҗрибәле уенчылар җыелган. Җәүдәт Садыков бильярдны 1958 елдан уйный. Салкын акыл белән уйнау дип исемли мондый ярышларны ирад. Ул хисләр белән килешеп кенә бильярдта җиңү яулап була дип саный. Әлмәтнефть идарәсе ветераны 9-нчы дистәгә күчүенә карамастан, барлык ярышларда да диярлек катнаша. 60 катнашучы 60-тан 69 яшькә, 70-тән 79 яшькә кадәр һәм 80 яшьтән өлкәнрәкләр категорияләре буенча бүленгән. Ярышлар спорт бильярдының рәсми кагыйдәләре буенча үткәрелә. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең рәсми сайтыбызда таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз.